Jırlarga öğretişi, okutuşu. Sizge nerse bile rüle itin doğan gününüzü. Şuşu beylemizge yem üsterlik bilim iken sizge neydiler? En yaxşısı siz öğretken jırın rüle bulsun. Bizden güle tipsin jırlarda. Jil de olmaz, yağmur da şılatmaz. Hem kral da demez olarga. Şunday matut tilekler bilen konsertimizning ikinci bölümü Dayan ansambli solistkası İlnar Nigmatullinaның o'quvchisi Viktoriya Kamayeva boshlab jiberadi. Qarshi olamiz. Kadirli dostlar, bugünkü konsertga hazırlanganda şuşu esepten çıkıp biz İlnar bilen ikövden ike uçraştık.
bir şuyanak koşu артында yakın ittirip жылы әңгәмә алып бардык. Үзе матур җырлаганга күрә дә, башкаларга, менә үзегез күрәсез инде, вокаль белем биргәнгә күрә дә, минем әлбәттә шундый сорауны бирми кала алмадым. Илнара, мин әйтәм, сиңа нәрсә якынрак? Әллә үзеңә чыгып сәхнәдә җыр башкарганмы, әллә укучыларга булган белемеңне биргәнме? Сез беләсезме, хөрмәтле тамашачылар? Менә күзләремә яшьләрем килә. Bir sekundda уйлап тормыйча, шул кыз бала башкаларга белем бирергә диде. Минем хыялым үзегез күрәсез бит инде, инанасыз, шундый талантлы кыз. Бөтен яктан килә, килмәгән ягы юк. Минем хыялым зур сәхнәләр түгел, зур дәрәҗәле исемнәр түгел. Бөтен белгән белемемне шәкертләремә, үзләренә килешле җырларын табып, шул җырларны матур иттереп тамашачыларга җиткерергә бары тик шул минем ниятләрем дип әңгәмәне без тәмамладык Илнара белән. Кадерле дуслар, хәзер инде сезнең алдыгызда кабат дуэт Виктория Камаева һәм Илнара Нигъматуллина. Илназбатки Вазиф Фатихов. Яшьлек чакта яшьнәгән. Дорогая, пусть этот концерт будет только началом большого творческого пути. Спасибо большое. Викторияга да уңышлар теләп без аны озатып калабыз һәм инде сезнең белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Кадерле дуслар, бүгенге кичә безнең менә бит. Бүгенге кичә безнең героинясы Мәскәү шәһәрендә, илебезнең башкалаусында туып үскән кыз бала. Ә менә аның әткәсе белән әнкәсе Башкортстан Республикасыннан Мәскәүгә килеп урнашкан татар гаиләсе. Илнара бүген үзенең гомер бәйрәмендә
әти-әнисенә багышлап, алар өчен махсус итеп язылган Рәүфә Нурмөхәммәтова көенә һәм сүзләренә әти-әни дип исемләнгән җырын башкара. Кадерле тамашачылар, бүгін біздің Иннараның әпкесі Айдар Маратович Латыпов кызганычка каршы концертка киле алмады, чөнки хәзерге вакытта ул Башкортстанда, туган якларында. Инде әнисе бүген безнең тамашачылар арасында. Минем бер исем йөртә торган ханым Галия Фәзилхакова Латыпова бирде. Состыр итәргә. Адаш. Siz yok dostlar. Bizimiz böyle sizinle. Ani onu gören sen sağ ol. Rahmet. Галия Фәзилхакова, рәхмәт сезгә. Шундый кыз кылгыз килгән өчен, шундый мал биргән өчен. Бик рәхмәт. Сезгә дә исәнлек, саулык теләп калабыз. Тагын да Иннара сезне үзенең уңышлары белән куандырып торсын. Кадерле дуслар, хәзер инде
İlnara hem anın şuna yok sahnadaş dostu, ömür boyu turmuş dostu İlnur Abdullin bilen etisinin hem enisinin yaratkan jırların başkaralar. İlnur turunda bir iki söz yine aytıp kilesin kile. Bizning İlnara karaoke клубларына birlikte yaratan turunda aytıp gelmedi. Да, мы с Ильнуром познакомились не так давно, наверное, меньше, ну где-то полгода. И нашли мы его, знаете где, друзья, где можно искать? В караоке. Такие голоса, вы сейчас услышите, можно и там находить. Hazır indi İlnur Abdullin Şümbeli jigiti, Meskev Şümbeli, hem İlnar Nigmatullin'a sizin aldığınızda duet başkarı. Rim Hasanov ki Engem Atnabayev sizlere, İlnar'ın etisi bile enisinin yaratkan jırları, Galiye bilen Zahir dueti. Yıldızlarga, yıldız atılganda, uçraşanlar günler dediler. Bu dünyanın bir geliminden alır, sinek varlığını indiler. Sinek varlığını Yıldız
şükür, şunday talantlı jigitlerimiz, kızlarımız var. Hem onların yollarında İlnara ışırap koyayım. Rahmet İlnara Sinan. Dostlar, özünün 35 yaşlık yubileyine bağışlangan konsert programmasın İlnara Jirde var Seyyü dip isimlegen düşüncege dostlukta kire dip ettiğin değil mi? Ama lakin zolda tamaşaçılar arasında onun ömürlükке soylap algan en güçlü mehabbeti, turmuş ittişi, hem balaları oturalar. Nek bine olar bizning yaratgan artistimizga mehabbet turunda jırlarga motivatsiya berip turar. İlnara Niğmetullina, Raufa Nurmuhamedova kıyı hem sözleri Jirde var Seyyü. Jirde bulsun Seyyü. Hazır indi sahnede İlnara'nın ailesi dolu sastafta. Onun turmuş iktaşı Linnar kızları Sayana hem ulları Daniyar Niğmetullinar. Linara yanında şunday yardımcılar, şunday direk bulgaç, şunday tıyıl bulgaç neyse eşitesin özüңe? Мен бик бәхетле шундый таянышым янымда булгач. Ул бик тыныч миңа караганда.
Мен ага бик рәхмәтлемен. Миңа күп ярдәм итте. Бу концерт белән дә и вообще тормышымда. Рәхмәт. Рәхмәт. Барлык артистлар исеменнән рәхмәт, Линар. Мондый ирләр сирәк. Күзләр тимәсен. Гаиләгез бәхетле булып, озын-озын гомерләр кичерегез. Кадерле дуслар, хәзер инде без Илнараның дусларын сезнең алдыгызга яңа пешкән калачлар кебек чыгарып кына торабыз. Шундый дусларның берсе Башкортстан җигете. Менә Илнараның да бит тамырлары Башкортстан ягыннан, үзегез беләсез. Мин аны белә идем инде. Башкортстан татарларының моңнары башка моң. Әйе, бездә дә моң бар ул. Әмма ләкин башкорт татарларының тагы да моңнары. Менә Башкортстан ягыннан тамырлары булган Кыргыз Мияки районыннан дип әйтергә кирәк. Һәм шулай ук бар Башкортстаннар, Миякиләр. Шулай ук Мәскәүдә эшләп гомер кичерә торган Илнараның тагын бер дус җегете Рафаэль Хәсәнов. Каршы алыгыз. Шакыр гына мине. Ринат Рәхмәтуллин көй һәм музыкасы. Yaşa gelip suyu bilen, gözümün kadir
Мин аны үзем дә беләм. Кемдердер бәлкем хәзер миннән беренче тапкыр ишетер. Татар мәдәният үзәгендә күп еллар Тәнзилә Хөснетдинова җитәкчелегендә Газиз театр студиясе эшләп килде. Ул сәхнәгә куйган Мирхәйдәр Фәйзинең 2013 елда Мирхәйдәр Фәйзинең әсәре буенча Галия Бану спектакле тамашачылар арасында аеруча җылы кабул ителде. Төп рольне ул вакытта Галия Бану ролен безнең сандугачыбыз Илнара Нигъмәтуллина башкарды. Ул вакытта Газиз театрында бергә уйнаган дус кызлары бүген безнең юбилярны котлап килделәр. Әмма ләкин кызганычка каршы Тәнзилә апалары бүген укучылары янында була алмый. Чөнки былтыр январь айында мәңгелек дөньясына китте. Әйдәгез Тәнзилә ханымны 1 минут тынлык белән искә алыйк. Рәхмәт сезгә. Хәзер кызлар башкарган җыр Галия Бану спектакленнән булыр. Һәм инде аларның укытучылары Тәнзилә ханыма дуга булып барсын. Каршы алыгыз. Газиз театры артисткалары Диана Мусикаева, Алсу Шарыгина һәм Илнара Нигъмәтуллина. Татар халык җыры Зөләйха.
Пожалуйста, пожалуйста. Если... Вот. Алкышлар, пожалуйста, аплодисменты нашим девушкам. Это цветы Анияза Хильсханова, который в нашем спектакле «Галия Бану» играл главную роль со мной вместе. То есть я была Галия Бану, а это был мой Халим. Вот, большое спасибо. Сегодня не смог приехать, передавал большой привет и цветы. Очень приятно. Qadrli dostlar, hazır kızlar başqaruvunda Vladimir Fyodorov keyin Zülfat Hakim sözləri. Qarlığaş. Biyseniz kimse basıp biliriz. творческого и жизненного пути. И педагогического тоже, и успехов твоим ученикам, процветания и радости. Спасибо, мои девочки. Именно то слава.
Şunday bola o жерде сею. Sizin adınızda Gaziz Teatr kızlarıydı. Kadınlı dostlar, hazır indi barşalığız. Gaziz Teatr Studiyası boyunca İlnara'nın tağın bir dostu hem okuşası Ruslan Kapkayev. Gülfiye Şakirova sözleri Güzeliye kıyı, kiyik paz yolları. Sözüm kaldı, bir eline barısı. Yugaldı, yugaldı.
Рәхмәт сезгә, дуслар, рәхмәт. Спасибо моей семье за поддержку. Диана Мусикаева. Шундай талантлы безнең татар кызлары. Рәхмәт сезгә, кызлар, җегетләр. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбызның беренче бүлегендә әйткәнемчә, безнең сандугачыбыз быел 2023 елда җәй көне Мәскәү гуманитар университетының вокаль бүлеген уңышлы итеп тәмамлагач, белгеч булып, диплом алып, безнең татар мәдәният үзәгендә үзенең вокаль классын алып бара. Хәзер инде сез аның башкаруында дәүләт имтиханында 5 билгесе белән билгеләнгән «Я сдаю» җырын тыңларга чакырабыз. Каршы алыгыз, сезнең алдыгызда Илнара Нигъмәтуллина. So much life I've left to live, and this fire is burning still. When I watch you look at me, I think I could find a way to stand for every dream and forsake the soul that rise and give up this fear within. What would happen if they ever knew I'm in love with you? 'Cause I surrender everything to feel the chance to live again. I reach to you, I know you can feel it too. Let's make it true. 1,000 dreams I still believe, and make you give them all to me. I hold you in my arms and never let go. I surrender. I know I can survive another night away from you. You're the reason I go on. Now I need to live the truth right now. There's no better time. From this fear I will break free, and I live again with love. And now they can't take that away from me. And they will sing, yeah, to feel the
rahmetlisi. Eferin. Рахмет, достар. Рахмет. Шундый кичкене генә Илнарадан каян мондый тавыш чыга. Машаллах, күзләр тимәсен. Ну а сейчас на сцену приглашается однокурсник Ильнары Никита Конев, авторы песни Гатто Панкери и Валерио Зелли «Вива Перлей». Я живу для нее. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come va, dietro dentro c'eri stata. Vivo per lei perché mi dà vibrare forte l'anima, vivo per lei e non ho penso. Vivo per lei, anch'io lo so.
Спасибо. Никита, мой большой друг из университета. Мы с ним очень близкие друзья. Поэтому я не могла его не позвать на этот концерт. И сейчас он для вас исполнит красивую песню на русском языке «Любовь уставших лебедей». Хорошо, алыңыз достар. Ты можешь, Эльнар, как вдохновение остаться. Посмотри мне в глаза, я скучаю, нам очень трудно, ты сейчас одна. Ты пойми, без любви ничего не нужно, я прошу, уступи. Каждый день я сердце стесаю, иногда во сне. Приходи, забери, не ищи другую.
келгәннәр. Хәзер инде сезнең игътибарга шундый күчтәнәшләрнең тагын да татлысын тәкъдим итәсебез килә. Рикардо Кончанто киенә Нотр-Дам-де-Пари музыкаль спектакльннан Бель, матур кыз җыры. Рафаэль Хәсәнов, Руслан Капкаев һәм Илнур Абдуллин сәхнәдә. Sensiz dünyada yaşam ağır Seni gene uylan bekşiden şu Bu külüğün mine güya dünya yazı Yıllardan kaldın şimdi oypan kızı Min sine var bu güç ulaydan işlepim Bu dünyada senden başka yaşıyor muyum ben? Min sine var bir özümlük gider Yanımda tek barasın mine bir kez Şaşıp siyum mine güllerge gider Min dorsuna hazırman mertebette Gökte yalnız ay minem var Olup gümlüme minem yatar Vay bulep tutsam senin yanga kileride Yarlı kişi şu min fakir i kaderler Sine urlap gitsem bana bir gürler Salkın zindanlarda ezeler gönürler Vay tek yalnız ay bulep şahit bu sevge Minden haber verir sine her gönülge Şaşıp seyun ine gürler yayıldı Min varsına zermin rime haberler Artık seni gene uyumayayım Yıkısı süte şula yaşayayım Min ağır düşte size sinin azı Mine sildik şide ayhan kızı Şınırlar nere koyde bu merhamet Barısıyla bana
Unutmağız esinizde tutunuz. Ve şunday dostlarımızın Elnara'nın. Gelecek konsertlarda Elnara yigitlerini hem üzerinde kütüp olabız. Rahmet yigitler. Mene Elnara'nı men 3 yılga yakın bilem. Şu 3 yıl boyunda mene endi zor konsertlar alıp baram yaşkına. Bir koyşanda, bir tapkırda Elnara'nın aşar karşı alganları yok. Her vakit onu alkışlarda, avatsiyelerge kömüp jibereler. Hem men onun için hem üst tarafından men onun için nik şatlanam. Hem çünkü üzümni onun dostu deyip sanayım, yakın körem. Mene şuna göre onun konsertin alıp barığa da bugün alındı. Üzügüz göresiz dostlar, üzügüz göresiz Elnara'nın repertuarı zor. Mene tuturup, bastırıp tuturgan motor jırlar. Dostları da, şakirtleri de, barısı da kilmegen yokları yok. Huday Teala olarga alдағы günlerinde tağında zor icadi oluşlar bilsin. Hazır indi Tatar klasikasının en ahamiyetli hem en jırlarının en zatlı jırlarının birisi. Mezgut İmaşevke'ye İldar Yüzeyev sözleri. Kır kozları артынан. Sahnede Kabat Elnara Nigmatulina.
җитте. Мин сезгә бик рәхмәтлемен килгәнегез өчен, минем белән җылы итеп утырганыгыз өчен. Мин үз дусларыма, үз укучыларыма бик рәхмәтлемен бүген сәхнәгә чыккан өчен. Шундый матур җырлар сезгә бүген күрсәттеләр. И хәзер катнашучыларны бүгенге концертны мин сәхнәгә чакырам. Дусларым, кем бүген катнашты, зинһар өчен минем яныма сәхнәгә чыгыгыз. Hozir endi sizni tag'in bir topqir Ilnoraning sahnadosh do'stlari bilan tanishtirib o'tasim keladi. Qizg'anishga qarshi eng ulkan opamiz Tatariston Respublikasining o'tkazilgan artistasi Roza Habibullina. Gitarga majbur bo'ldi, ammo lekin u biridaydi, ona zo'r rahmat ham olqishlar. Ilnoraning yangi o'quvchilari Samir ham Ramiz Hasanovlar. Ilnoraning do'sti Violetta Zaydullina. İşleri bordir endi ko'rasin. Şulay mana motivator, menga hali kafeda o'tirganda pinok deb aytdi. Mana ilhom menga mana pinok beradi. Shul pinok bo'lmasa raddi bo'lgan bo'lar edi deb. Sotdim endi, sotdim. Ilhom. Qo'ya biz ilhom.
вакыт өйрәнергә. Илнур Абдуллин. Рафаэль Хасанов. Диана Мусикаева. Руслан Капкаев. Никита Конев. Һәм үзе 7 ел буе Тимирязевский сельхоз академияда белем алып, магистр зооинженер белеме алган. Һәм шул ук вакытта Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы 2012 конкурсы лауреаты Илнара Нигъмәтуллина. Рәхмәт, дуслар. Мин бик шатмын бу концерт узган өчен. Тагын күрешергә язсын, дуслар, әйме? И безнең алып баручы Галия Аюпова. Рәхмәт безгә. Бик рәхмәт, дуслар. Ой, кызлар, зур рәхмәт сезгә. Ой, балакайларым, зур рәхмәт. Ә бүгенгә хушлашыр вакытлар килеп җитте. Барыбыз да канәгать, барыбыз да